Hayırlı kеш эфирден қалықлар, студияда Мирим Авзалова бүгінгі шығарылышта. Ватанпәрвәрләр үсә, мәктәпләрдә хәрби-патриотик тәрбия айлыгы бара. Безнең әле алтын чак, үзешчән сәнгатьтә катнашучы өлкәннәр Балкыш фестиваленә әзерләнә. Спортта да көчлебез. Район оешма предприятиеләре арасында 34-нче спартакиада старт алды. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга райондашларыбыз төрлечә ярдәм итә. Маскировка сеткалары, саклану костюмнары тегәләр, окоп шәмнәре ясыйлар. Токмач басып кисүчеләр, чәк-чәк пешерүчеләр бар. Хәтта ит яшелчәләрне киптереп, аш җыелмасы да ясый райондашларыбыз. Хастаханәдә дәваланучы егетләр өчен махсус киемнәр тегүчеләр дә булды. Райондашларыбызның бердәмлеге, ярдәмчеллеге сокландыра. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга Баланлы җирлегеннән оештырылган ярдәм турында Лилия Шәймиева репортажында. Шуганка авылы кызлары җирлектә үткәргән җыен алдыннан да җыйнаулашып токмаш кисәргә өлгерделәр. Бу көнне алар 10 килограмм токмаш кистеләр. Шуганка авылы халкы белән ныклап тотынып, җиңнәр сызганып, ярдәм күрсәтергә тырышабыз. Токмачлар кисәбез, шәмнәр ясыйбыз, тагын киемнәр җибәрдек. Бу әле безнең беренче генә башланган эшебез түгел, инде байтактан тырышабыз. Әзрәк кенә файдабыз тисен һәм исән-имин әйләнеп кайтсыннар зинһар өчен егетләребез. Biz indi bu toqmaçlarını tartmalarga salып, nitip jibərəbiz, upakovat etib jibərəbiz, əybət ettirib, alarını məlləgə iltəbiz. Andan soң indi keləsi planlarımız var, ipilərini kiptirib, həm tağın rizıqlar jiyib, jibərgə planlaştırabız. Махсус хәрби операция кагылышлы чараларда Шуганка халкы бик актив катнаша. Ел әйләнәсе авыл халкы белән бергәләп көн күреш кирәк-яраклары, кием салым, азык-төлек җыеп җибәрәләр. Авылдашларның модди ярдәме белән Шуганка кызлары 2 тапкыр парафин сатып алып, окоп шәмнәре ясап җибәргән. Без махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә җылы булсын дип, ризыкларын җылысыннар дип, шушы шәмнәрне ясыйбыз. Без инде бер партия 160лап шәмне ilttik. Хәзер менә монда икенче партияны ясадык. 65 шәм ясадык. Гөлзирә Дәүләтова авылның волонтерлар төркемен җитәкли. Окоп шәмнәрен алар икенче тапкыр әзерләп җибәрә инде. Шәм ясау идеясын махсус хәрби операциядагы егетләр үзләре тәкъдим иткән булган. Авыл халкы мондый игелекле эштән читтә калмый шул, бөтен кешене бер теләк берләштерә. Уртак ярдәм белән егетләребезнең гомерләрен саклап калуда, булдыра алганча өлеш кертү. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Район мәктәпләрендә хәрби-патриотик айлык бара, шул уңайдан Мөслим лицейында хәрби җырлар һәм строй әзерлеге буенча бәйге узды. Чара маршировка сәгате муниципаль проекты кысаларында үтте. Бәйгедә лицейның 5-нче, 8-нче сыйныф укучылары катнашты. Чарадан Фәридә Гайнетдинова репортажы. Бәйге быел 2-нче тапкыр узды. Бәйгене ачып иңлек залга яшь армиячылар Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы һәм Мөслим районы әлемнәрен алып керделәр. Шулай ук гимннар һәм Мөслим җыры яңгырады. Чараны ачып лицей директоры Шулпан Әхмәтҗанова барлык катнашучыларны сәламләде. Шушы проект кысаларында, шушы конкурска әзерлек кысаларында балалар инде безне атлау серләренә төшенәләр, өйрәнәләр, җырларга өйрәнәләр, шул атлаганда. Һәм инде бу патриотик тәрбиянең бер юнәлеше булып тора безнең лицейда. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина укучыларны лицейның горурлыгы булырга чакырды. Бәйгедә катнашучы командаларны мәртәбәле жюри белгиләде. Быелгы бәйгедә башлангыч сыйныф укучылары катнашмаса да, Алсу Зиязова җитәкчелегендәге 2-нче А классы 2 төркемгә бүленеп осталыкларын күрсәттеләр. Быел инде без узган елгы шушы строй песня конкурсында җиңүче класс буларак катнаштык инде. Узган ел безнең 13 кенә укучы катнашкан иде бу чарада. Былтыр инде күп баланың шулай катнашасы килгән иде. Бик кичкенә булу сәбәпле инде алар катнаша алмаганнар иде. Һәм быел инде әтиәннәр белән бергә сөйләшеп, бөтен баланы да бу конкурста катнаштырырга булдык. Гомуми нәтиҗәләр буенча урыннар билгеләнде. 1-нче урынга 6-нчы Б һәм 8-нче А класс укучылары лаек булды. 2-нче урын 5-нче Б һәм 8-нче Б класс укучыларына бирелде. 3-нче урынны 7-нче А һәм 5-нче А класс укучылары бүлеште. Наша школа ежегодно принимает участие в смотре песен и строе маршировки. Нам очень сильно нравится это делать. Это делает нас патриотическими и силу нашу любви к нашей родине. Her konkurslarda katnaşırga ol bik joylı, jırlarını da joklarga bik joylı, atlarga da bik joylı. Sizge de şunday stroy tileyim.
İkinci A sınıf oquşları bәйгедә актив катнашканнар өчен диплом һәм сертификат белән бүләкләнделәр. Шулай ук барлык җиңүчеләргә лайык дуслар клуб кафелары һәм спорт мәктәбе әзерләгән сертификатлар тапшырылды. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Гаилә елы уңайыннан районыбызда күп төрле чаралар уза. Мәктәпләрдә гаилә һәм мәктәп шаныш җибе муниципаль проекты эшли башлады. Аның кысаларында эшлекле иртәнге аш уңышлы старт алды. Беренчеләрдән булып әлеге проектка Татшуран һәм Муслим урта мәктәпләре кушылды. Бу атнада эшлекле аш Муслим лицейында үтте. Толырак Рамиля Сәләмова репортажында. Эшлекле иртәнге ашка Илмира Гыймранова җитәкләгән 7-нче сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре махсус кунаклар чакырды. Алар арасында район башлыгы Альберт Хуҗин бар иде. Гаилә алдырасыңмы? Ул менә шундай бер мин нәрсә белән сиңа ярдәм итә алам. Мин син бәхетлерәк булсаң өчен нәрсә бирә алам? Ул хатыннан карата, иргә, балага, баладан карата әти-әнигә. Ул бөтенсенә менә шул бер гаилә төшенчәсенә керәдер. Өстәл артында кайнар чәй эчкән арада укучылар һәм кунаклар тату сыйныф серләре, белем алу, яшүсмерләрнең тәртибе турында сөйләште. Районның һәм укучыларның махсус хәрби операциягә күрсәтелгән ярдәме темасына да зур игътибар бирелде. Менә бүген көндә инде СВОга ярдәм итеп ятабыз, сервис белән 14 машина гына әйбәт балаларга, үзебезнең райондашларга, мәктәптән дә нәрсәләр әзме күпме хат жасап та аларга бик күңелле булачак. Әти-әниләр ярдәм итешергә тиеш дип уйлыйм инде менә аларга. Әлеге сыйныфта белем алучы егет-кызлар уку процессыннан тыш район тормышында да актив катнаша. Бу көннәрдә укучылар тату сыйныф серләре конкурсының зона турына әзерләнә. Киләсе атнада куясы чыгышка иртәнге аш кунаклары үз бәяләрен бирде. Bir ay davamında әзерләнеп киләбез. Бу конкурста бик актив балаларыбыз сөйләсенә катнашалар. Һәм инде әти-әниләребезнең күпчелеге безнең белән шушы конкурска әзерләнеп, үзләренең классны, мәктәпкә поддержка ясыйлар. Һәм бу беренче чиратта классны туплый һәм аларга birden bulurga bir zor derviş bulup duran. Onda ertenge aş bizlerine kuşadı. Hem biz gençlerine davet ettik. Гаилә һәм мәктәп ышаныч җибе муниципаль проектының төп максаты укучы, укытучы һәм ата-анадан торган өч почмакны булдыру. Проект бик яшь булуына карамастан шактый ата-аналарда яхшы тәэсир калдырырга өлгерде. Мондай очрашулар инде февраль айында һәр мәктәпләрдә дә проект нигезендә эшләп кирип китте. 7:30-да башлана ул һәм 8:05 минутта төгәлләнә. Дәресләргә кумачаулык китерми. Иң беренче чиратта мәктәп, әти-әни һәм укучы бердәмлеген ныгыту өчен эшли торган проект. Очрашу вакытында укучылар кызыксындырган сорауларын бирде һәм аларга тулы җаваплар алды. Кунаклар 7-нче Б сыйныф укучыларына тату сыйныф серләре конкурсында уңышлар теләде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Мәктәптә узган тагын бер матур чара гимназиядә инглиз теле атналыгы бара. Атна дәвамында инглиз телендә төрле чаралар узды. Шуларның берсе English Fest фестивале. Фестивальдә район мәктәпләренең инглиз теле укытучылары катнашты. Фестивальның онлайн турында 17 мәктәп катнашып, инглиз телендә инглиз язучыларның әсәрләреннән театр күрсәткәннәр иде. Гимназия базасында узган фестивальгә исә иң дигән театр коллективлары гына чакырылды. Мәгариф министрлыгы тарафынан инде безнең театр һәр мәктәпкә дигән таләп куелды. Һәм инде безнең быел мәктәпләребездә инглиз телендә, рус телендә һәм әлбәттә татар телендә театрлар оештырыла. Менә быел да без инглиз теленнән 17 театр катнашты. Һәм инде менә бүген иң яхшыларын без фестивальгә чакырдык. Һәм инде алар үзләренең уңышлары белән безнең белән уртаклашып китәчәкләр. İngiliz dili məni нәрсәсе белән җәлеп итте. İngiliz теле инде кайда барсаң да үсте. Шулай бит менә dünya hazır ошы, dünya киң, кайсы илгә барсаң да үзеңә яңа дуслар табырга, яңа ачышлар табырга, әлбәттә безгә инглиз теле булыша. Мондай фестиваль җирлектә быел беренче мәртәбә үткәрелә. Абсолют җиңү яулаган Мөслим гимназиясе, Мөслим урта мәктәбе, Тойгылды, Марибүләр, Михайловка мәктәпләре үзләренең сәхнәдә инглиз телендә иркен сөйләшүләре, матур костюмнары белән тамашачыны таң калдырды. Мәктәптә укыганда инде мин үзем немец теле укыдым. Минем инде менә укытучыларым, остазларым хәзер без бергә эшлибез. Ул Шпан Разиевна, Рима Гайсовна, Гүлназ Раисовна.
Менә шуларга мин яшьтән үк мәктәптә укыганда ук гашыйк булып, аларның ничек итеп үзләрен матур итеп тотуларына, киенешләренә, матур иттереп чит телдә сөйләшә алуларына кызыгып, юлларын дәвам итәргә бик теләдем һәм инде бу чынлыкта минем тормышка ашты. Мин 10-нчы сыйныфта укыйм. Инглиз телен бик яратам. Үскәчтән инглиз теле укытучысы буласы килә. Илләрне кисергә яратам. Фестивальнең максаты театр иҗатын үстерү, балаларны инглиз театры мәдәнияте белән таныштыру. Сәхнәләштерелгән музыкаль әсәрләрне инглиз телен аңламаган тамашачы да кызыксынып аңларга тырышып күзәтте. Һәр бала, шот гном булсынмы, Золушкамы, башка героймы, үз ролена тулысынча бирелгән иде. Барлык спектакльләрдә кызыклы идея һәм үзенчәлекле декорациялар белән аерылып торды. Бу көнне чыгыш ясаган мәктәпләрнең театр түгәрәкләренә Колос кинотеатрына сертификатлар бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район Үзәк китапханәсендә шагыйрь, язучы Факил Сафин белән очрашу үтте. Ул якташыбызның 70 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылды. Биеклеккә юл салган шагыйрь исемле кичәгә Факил абыйның иҗатын сөючеләр җыелган иде. Чарада район башлыгы Альберт Хужин да катнашты. Факил абыйның әмәкәй егете булуы турында хәтта тәхәллүсе әмәктә сөйли. Кечкенәдән әдәбият, сәнгать белән кызыксынып үсә. 5нче класста эпиграммага тартым тезмәләр яза башлый. Беренче шигырьләре урта мәктәпне тәмамлагач, район газетасында басылып чыга. Яшьләр еллар үтә тора, ләкин инде без теге елларны санап тормыйбыз бит. Һаман да үзебезгә ниндидер максатлар, ак максатлар дип без инде без аны müdәррис әгълам сүзләре белән эшләр бар. Көчтә җитәр кебек, кайберләрен эшләргә өлгеребез дә кебек. Менә мин шул эшләрем белән үзебезнең туган төбәбезне, мөслимебезне тагы да мәртәбәле итсәм, аның Данын йыракларга тарата алсам, үземнең әдәбият күгендә әлбәттә инде иҗат күгендә мин үземне бәхетле хис итәр идем. Факил абыйның йөрәге бүген дә 18дә һәм ул йөрәк илебезнең үткәне, бүгенгесе, киләчәге турында матур-матур хикәяләр, повесть, романнар, шигырьләр, җырлар белән тулы. Иҗат юлына басарга улының гүзәл табигате дә тәэсир иткәндер. Факил абыйның балачак истәлекләрен барларга күршесе, сыйныфташы Гүзәлия Хәмидуллина да килгән иде. Халык язучысы Фуат Садриев, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗановлар да юбилейләр турындагы истәлекләре белән уртаклашты. Гомер буе диярлек инде без Факил белән бергә яшәдек һәм бүгенгесе көндә дә ул минем әсәрләремне укып, минем белән яши, мин аның әсәрләрен укып, аның моңнарын тыңлап, мин аның белән яшим. Киләчәктә дә Факил белән әле бергә яшәргә насип булсын, аннан үрнәк алып яшәргә насип булсын. Факил Сафин әдәбиятка зур тормыш юлы үтеп килде. Менә язучы өчен шушыннан да зур әйбер юк. Әгәр дә синең тормыш биографияң булмый икән, зур катлаулы биографияң булмаса, синең язган әйберләрең халыкның йөрәгенә барып җитә алмый. Менә мин шундый фикердә. Һәм менә ул нәкъ шушы сыйфаты белән минемчә әдәбиятка бик тиз килде, бик матур әсәрләр бирде. Татар дөньясын соклангыч әсәрләре белән бизәп яшәүче Факил Сафинга бу көнне җылы теләкләр мулдан яңгырады. Чарада катнашучылар авторының шигырьләрен дә укыды, аның шигырьләренә язылган җырларын да җырлады. Бүген көндә Факил абый танылган язучы, шагыйрь, тәрҗемәче, журналист, мөхәррир, җәмәгать эшлеклесе. Әдип нинди генә биеклекләргә ирешсә дә, нинди генә данлы исемнәр яуласа да, аның нигез ташы булып туган авылы, туган төбәге кала. Үзен әдип итеп яраткан газиз туфрак, хәреф таныткан беренче укытучы, тәүге хисләрдән шыткан беренче шигырьләре, балачак дуслары, туганнары аны гомер буе рухландырып, илһамландырып яши. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Безнең әле Алтынчы районыбыз ветераннары шул исемдәге концерт программасын тәкъдим итте. Үзешчән сәнгатьтә катнашучы өлкәннәр җыр биюгә, нәфис сүзгә осталыкларын күрсәтте. Бөек җиңүгә 80 ел тулуга багышланган чара кичке уен форматында оештырылды. Өлкәннәр капка төбендә җырлап, биеп, уйнап, көлеп күңел ачты. Концерт Балкыш фестиваленә номерлар сайлап алу мөмкинлеген дә бирде. Тулырак Наилә Салахова репортажында. Авылларда сайлап алу туры узганнан соң иң яхшы чыгышлар Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында тамашачыларга тәкъдим ителде. Авыл клублары һәм мәдәният йортлары бу чарага бик җаваплы караган. Республика ветераннар советы
Büyük Jönün 80 yıllığına bağışlap, Özürşen sanatta katnaşıcıların arasında konkurs yapılan. Buna bir yılında 8. tapır bula, bu 2 yılda birgine bula. Buna şu kararını turmuş kaşır maksatından bizde rayonumuzda şu konkursta katnaşı, festivalda katnaşı mümkünlüğü tutardı. Bu konkursta 1000 yaşındaki bulgan barlık Özürşen sanatda katnaşıganı yaratuşlar katnaşı alalar. Шығыш ясаучылар бәйгегә бик җитди әзерләнгәннәр. Репетицияларга йөреп, чыгышларын профессионал дәрәҗәгә җиткереп шомартканнар. Biz oluşaq markınaqlar, xətiri ansambili, opalar bilə bik ustajlarga büyüge ustalığımız var indi. Bu beyramga indi biz bik köpten әзерләндек. Жыл сайын biz o beyramga qatnaşabız. Мен Ташлыяр авылынан келдім. Һәр бер үткән шарада авылда катнашып киләм. Смотр концертларында маскировочный сеткалар ясыйбыз, шәмнәр ясыйбыз. Скандинавия тояклары белән иш белән йөрибез, кызлар белән һәрберсендә дә теләп катнаша. Өлкәннәр авылда оештырылучы барлык спорт, мәдәни, күңел ачу чараларында актив катнашалар һәм яшьләр өчен үрнәк булып торалар. Biz менә 10 ел китте, Байык балкышы дигән ансамбль төзедек. Авылда безнең Байык суыннан киләм икән, матур итеп җырлаучыларга бик бай. Шуңа күрә 10 кешедән торган ансамбль төзедек, бик матур итеп, барлык җирлектә үтә торган чараларда катнашабыз. Аның өстенә әле шушы ансамбльдә катнашучылар белән матур түгәрәкләр оештырдык. Үзешчәннәр тамашачыга 50-гә якын номер тәкъдим итте. Районда халык уен кораллары, фольклор, вокаль, бию ансамбльләре генә дистәгә җиткән. Ялгыз җырчылар, нәфис сүз осталары, милли музыка уен коралларында уйнаучылар да матур чыгышлар күрсәттеләр. Конкурсантларның һәр кайсы затлы киемнән хәрәкәтләре уйланылган. Гомумән, профессионал артистлардан бер дә ким түгел сәхнә тоткан өлкәннәребез. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Тагын бер традицион чара Кыяшлы Кыял зонасында балыкчылар ярышты. Быел ярыш 7-нче тапкыр оештырылды. Бәйгегә күрше районнардан да балыкчылар килгән иде. Боз астыннан балык тотырга яратучылар өчен көне дә матур булды. Ярыша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. Монда үзенең бер менә атмосферасы бар, үзенең бер төсле братство дип әйтмәйем, алар бөтенесе сөенеп киләләр. Сафга, һәрберсенең әйбәт настроение. Менә бик сөендерә балалар белән, гаиләләр белән киләләр, хатыннары белән, ирләре белән алар да тоталар. Гаиләнең ныклыгы, гаиләнең бердәмлеге менә шунда инде ул. Алтын балык фестивале уздырыла 7-нче тапкыр быелна. Аллага шөкер, туктатырга җыймыйбыз. 10-нчы да булыр, 15-нче да булыр Алла бирсә. Һәм инде бик зур рәхмәт итәсе килә безнең спонсорларга. Кайсы районга килсәң дә, барсында да бар менә шушында бер мәҗлес әйбит. Безнең дә шушы бер районның матур, ямьле бәйрәм булып торсын дип әйтәсе. Ярышта катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Фестивальгә быел да күрше-тирә район балыкчылары теләп кушылдылар. Һәр тоткан балыкка сөенә утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Җәйгелекне яратам, кышка бик төшкәнем юк инде. Менә быел беренче тапкыр төштем күрергә, барырга. Елдан-ел артып бара халык. Бәйрәмнәргә һәр ел саен катнашырга тырышабыз. Менә 7-нче хәзер 7-нче сезон диярсәң инде, һәр ел саен килеп, менә семья белән, балалар белән килеп шушы уеннарда катнашабыз. Җәй көннәрдә балыкка йөргә бик яратабыз инде. Табигатькә чыгып, шушы саф һавада рәхәт итеп ял итеп кайтабыз. 4-нче мәртәбә катнашам мин. 4 ел рәттән. Бик әйбәт оештыралар, бик зур рәхмәт. Беренче тапкыр килдем бу балыкчылар ярышына дип әйтергә. Гомумән кыш көне беренче тапкыр балыкка килдем. Күпме кыста берде, достым, барга вакытым менә кызык китмәле бу ел нишәтер. Ярышта беренче урынны һәм иң күп балык тотучы номинациясында җиңүне 142 балык тоткан Булат Бәдретдинов алды. Икенче урында 86 балык эләктергән Йоршаллы кунагы Сергей Ромжин. Өченче урында 46 балык тоткан Язилә Садретдинова. Иң олы балык номинациясында алдынгылык Рафис Нургалиев табылды. Ул 22,5 см зурлыкта балык тоту бәхетенә иреште. Мисс балыкчы исеменә Метрәйдән Илүзә Гыйзетдинова лаек булды. Иң яшь балыкчы 2 яшьлек Айзилә Фәрхетдинова, бәйгенең иң тиз браулаучысы Иске Вәрештән Айнур Садретдинов булды. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән уха белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Узган шибайда 34-нче кышкы спартакиадага старт берилди. Оешма предприятияларының 9 җыелма командасы берничә спорт төре буенча көч сынашты. Командалар кул көрәше, бадминтон, стәл теннисы һәм канат тарту буенча ярышты.
Сәлемет яшәү рәвешенә җирлегебездә зур игътибар бирелә. Спорт белән шөгыльләнер өчен бөтен мөмкинлекләре булган спорт объектлары сафка баса. Спорт ул көч, егәр һәм сәламәтлек. Райондашларыбыз быел да шушы девиз астында көчләрен сыный. Әлеге спорт уеннары ул коллективларны сәламәт яшәү рәвешенә зур пропаганда. Коллективны туплауга матур хезмәт итә. Чөнки бүген монда спортчылар гына түгел, алар өчен җан атарлар да бүген бер сулышта һәм гомумән районыбыз халкы бүген бер сулышта шушы спартакиада белән яши. Без инде ел сайын актив катнашабыз. Спартакиадада бик теләп, сөйнеп катнашабыз. Укучыларга үрнәк булсын дип катнашабыз. Үзем мин спортка электән катнашып киләм һәм быел да шушы юнәлештә үземнең көчемне сынап карарга булдым. Муслим гимназиясе мәктәпләр командасы составында инде 2-3 ел инде катнашабыз. Хәтта гимназия аерым катнашканда да бик зур җиңүләргә ялап, чемпионнар булдык. Инде өземнең инде спартакиада инде кул көрәше белән катнашам. Һәм инде теләп каласы килгән икенче күбрәк физик көч кирәк булган ярыш төрләре кертсәләр, без бик шат булырбыз. Biz инде Миләшкә коллективы спартакиадаларда бик актив катнашабыз. Моңа кадәр да сынатмадык, үзебезнең көчне шушы ярышларда сынадык. Һәм инде әле без спартакиадалар тышта спорт белән шөгыльләнергә яратабыз, чаңгы шуабыз һәм төрле спорт уеннарын бик яратып уйныйбыз. Уеннар алдыннан район башлыгы бер төркем райондашларыбызны бүләкләде. Татарстанда волейболны үстерү буенча нәтиҗәле хезмәте өчен Фоет Шәймурзинга Татарстан Республикасы волейбол федерациясенең рәхмәт хаты тапшырылды. Район балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе укучылары Илдар Зиннуров белән Раян Хайруллин спорт мастеры кандидаты таныклыкларына ия булды. Беренче разряд нормативларын үтәгән спортчылар Салих Сафин, Эльзира Зиннурова, Камил Исламов, Эмир Каюмов, Раил Хәстүнтинов та таныклыклар алды. Бу көнне ГТО нормативларын үтәгән райондашларыбыз да бүләкләнде. Спартакиадада быел 9 команда көч сынаша. Спартакиада кул көрәше, бадминтон, өстәл теннисы һәм канат тарту ярышлары белән башланды. Спортны мин кичкенәдән үк яраттым инде, һәм хәзер дә яратам. Йөгерергә, туникта күтәрергә тырышам әле команда. Менә үзебезнең МЧС командасы белән быелгы спартакиадада катнашабыз. Җиңү яуларга өметләнеп торабыз инде. Мин бүген җан атарга килдем. Мин бүген в основном балалар бакчасы коллективлары өчен җан атам дип торам инде. Бик матур уен бара. Особенно кул көрәше. Менә кул көрәше уенын карарга дип килдем инде мин. Активный спорт я очень люблю. Стараюсь везде участвовать, но, к сожалению, здесь нету баскетбола. Хотелось бы, чтобы был баскетбол точно. Спорттың волейболны яратам. Һәм бадминтон ярышларында катнашкан бар инде, менә шулай үземә яңалык иде. Хатын-кызлар арасында кул көрәшендә Хостахана командасы ир-атлар арасында мөхтәсибәт җиңү яулады. Бадминтон ярышларында беренчелек Хостахана командасына бирелде. Канат тартуда берничә ел рәттән район советы һәм башкарма комитеты командасына тиңнәр юк. Бу атнада 24 февраль көнне Спартакиада авыл җирлекләрендә старт алачак. 25 февральдә оешма предприятиеләр арасында чоңгы эстафетасы һәм киберспорт уеннары оештырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәп волейбол лигасы ярышлары бара. Спорт мәктәбе базасында ярышларның муниципаль туры үтте. Ул республика бәйгесенә сайлап алу ярышы булып тора. Бәйгедә 13 егетләр һәм 9 кызлар командасы катнашты. Толырак Наиля Салахова. Волейбол ярышларының башта мәктәп турлары оештырылган. Һәр класс үзара көч сынашкан. Иң әйбәт уенчылардан мәктәп командалары оештырылган. Уен егетләр һәм кызлар арасында аерым үткәрелә. Волейбол ярышларының муниципаль этабына районның 13 мәктәбеннән егетләр һәм 9 мәктәбеннән кызлар командалары килде. Беренчелекне яулаган команда Бөгелмә шәһәрендә узачак зона турында чыгыш ясаячак. Тренерлар инде бу ярышка бик нык әзерләде командаларны. Барлыгы 13 команда катнаша, 13 мәктәп командасы. Алар көн сайын спортзалларда тренировать итеп, балаларны техникага өйрәтеп, волейбол техникасына өйрәтеп, хәзер инде шушы балалар шушы ярышларда катнашалар. Укучылар мәктәптә бу спорт туры белән бик кызыксыналар. Физкультура укытучылары ел дәвамында даими рәвештә тренировкалар үткәрәләр, уен техникасына өйрәтәләр, командаларны ярышка әзерлиләр. Бу ярышларга инде без инде ел дәвамында әзерлек эшләрен алып барабыз инде. Һәм шушы ярышларда инде без бүген Абдулла Тукай исемендәге Мусмурта мәктәбе командасына инде җиңү алып килербез дип
башланып калабыз инде. Үткән ярышларда, үткән елларда инде без 2 ел подряд район чемпионнары булдык. Шеремшанга зона ярышларына бардык. Былтыр бүген Мәя шәһәренә барып кайттык. Шушы традицияләрне бозмас өчен менә быелгы ярышларда уңышлы чыгыш ясарга инде, үзебезнең брендны төшермәскә. Укучылар бу спортны аеруча үз итәләр. Уеннарга җитди карап әзерләнгәннәр һәм җиңәргә дигән максат белән килгәннәр. Мин волейбол белән инде 5нче класстан ук шөгыльләнәм. Бу спорт түры миңа бик ошый. Бүгенге ярышларда без 12 команда көч сынашабыз. Җиңербез дип уйлап калабыз. Мин Мөслим гимназиясендә уйныйм, волейбол командасында. 21 елда уйный башладым. Район күләмендә генә ярышларда катнашабыз, ләкин безнең теләгебез бар. Республикага да чыгарга. Муниципаль этапта үткәрелгән ярышларда укучыларга ГТО нормативларын тапшыру мөмкинлеге дә тудырылган. Алар озынлыкка сикерә, турникта, идәннән кулларда күтәрелү нормативларын үти алалар. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Хәрби-патриотик теманы дәвам итеп, Рус-Шуган мәктәбе базасында традицион ату ярышлары узды. Бәйге Советлар Союзы герое Петр Днипров истәлегенә оештырыла. Быел ярышлар 18-нче тапкыр үткәрелде. Советлар Союзы герое Петр Днепровның 105 еллыгына багышланган бәйгедә белем бирү оешмаларыннан 10 команда катнашты. Эти годы проходит 16-й год в селе Русский Шуган. В таких играх у нас же тоже были, когда мы учились в школе, были пятидневные стрельбы. Мы выезжали с первого боевого оружия, я стрелял в Варяш или в Старом Варяше. Biz indi bu oyunlarına күп еллар үзебездә кабул итәбез һәм быел менә 35 еллыкка Афганистаннан гаскәрләрне чыгаруга багышланган бу ярышлар аларны алга таба фото белгеләрен күрсәтергә тырышуларын хуплап кына каршы алабыз. Ярыш барышында катнашучылар мәктәп музеенда да булдылар. Экскурсоводлар аларны Советлар Союзы герое Петр Днепровның тормыш юлы һәм кылган батырлыклары белән таныштырды. Наше шуганское сельское поселение очень гостеприимные, и поэтому в нашем поселении проходит очень множество различных мероприятий на районном масштабе. Мы рады видеть всех гостей. Я учусь в 5 классе и участвую первый год, но мне очень нравится стрелять. Я уже отстрелялась. Рус Шуган авылы күптән патриотический тәрбия буларда тырнак бирелгән. Чөнки аны менә бүгенге сөйләшүдә 18 кеше доброволец шушы авылдан исмагы катнаша. Без инде мәктәп директорлары белән бик яхшы эшләп барабыз. Алар чакырганнар без сразу жүгереп килә, алар безнең авылда бик яхшы ярышлар жыл сайын кеше күп җыела, участниклар була. Командалар арасында беренче һәм икенче урыннарны Руш-Шуган мәктәбе командалары яулады. Мөслим гимназиясе 3нче урынга лаек булды. Шәхси зачетта кызлар арасында Баланны мәктәбеннән Дина Газымова, Руш-Шуган мәктәбеннән Аксения Масалкова, Яңаусы мәктәбеннән Дарья Федосеева җиңүчеләр булды. Егетләр арасында беренчелектә Мөслим гимназиясеннән Рафил Шарифуллин, Руш-Шуган мәктәбеннән Алексей Волков һәм Мөслим гимназиясе укучысы Булат Шарипов беренчелеккә керде. Уенда катнашучыларга ГТО нормативлары тапшыру мөмкинлекләре тудырылды. Командаларга грамоталар һәм кубоклар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар Мерима Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Әйер егетләрне ватанны саклаучылар көне белән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, гаиләләрегезгә иминлек телибез. Иркеннәр, тыныч дөньялар имин булсын.